Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. 2023 yılda da birge bulduğumuz bilen kuanıp, türlü tübeklerde yaşamışı milletteşlerimizin turmuşa hem gün kuruşundaki vakigalarını jitkiruşu Tatarlar tapşırıwan başlayız. Bugünkü çıkarılışta şahıslerde kompozitor İlmir Nizamov. Мен бик яратам алыштырырга төрле стильләрне, жанрларны. Чөнки ул минем ички дөньямны байыта. Бәлки шуңа күрәдер мин театрны бик яратам. Чувашстанның Татар Сыгыты авыл мәктәбенә 100 ел. Татар Сыгыты урта мәктәбендә быелгысы елны 171 бала укытыла. 30 укытучыбыз бар. Шуларның икесе түгәрәк эшләрендә алып бара, районыбыз белән берлектә. Оренбург Татар дәүләт драма театры артисты Марсель Рахматуллинның иҗат кичәсе. Siz beni spağınızga eligiz. Ütürseniz men şuna bir kanagat bulaşakmın. Anın turunda bugünkü zamanın en tanılgan yaşlarının birisi deysek hiç kine de yalgış bulmaz. Halkara hem bütün Россия konkursları laureatı, Россия hem Tatarstan'ın kompozitorlar birliği ağzası, Россия prezidenti premiyası iyesi, Musa Jalil isimdeki premiya laureatı, Necip Cihanov isimdeki Kazan Devlet Konservatoriyasının kompozisiya kafedrası müdiri. Qara Polat operası, Altın Kazan müzikalı автор davul, simfonik orkestr, estrada, spektakller içindekiler yaza. Bugün bizim şahıslar sahifasında İlmir Nizamov. Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында Илмир Низамовның музыкасы яңгырый. Аны Рөстәм Абязов җитәкчелегендәге Ла Примавера камера оркестры уйный. Бер уйласаң, 36 яшенә шактый дәрәҗәләргә ирешкән ул. Зауыклы, чын интеллигент, шул ук вакытта тыйнак һәм масаю аңа бөтенләй хас түгел. Мин яратам менә шундый уңайлы кешеләрне, һәм мин дә үзем шундый уңайлы булырга тырышам. Чөнки уңайлы рәхәт дигән мәгънәдә. Эшеңне эшләргә телисең икән, синең яныңда дусларың булырга тиеш. Дуслар булыр өчен син ачык күңелле булырга тиеш. Һәм үз тамашачыңа бик рәхмәтле булырга тиеш. Ул шундый киң күңелле, ул безне барыбызны да ярата. Һәм минемчә без, инде башкаручылар, шуның белән бик бәхетле минемчә. Чөнки biz аның белән бер чорда яшибез, бер чорда иҗат итәбез. Илмир Низамов 1986 елның 24 декабрендә Ульяновский шәһәрендә гади гаиләдә дөньяга килә. Әти-әнисе заманында Татарстанның Чүпрәле районыннан күченеп киткән булган. Гел без гаиләдә татарча сөйләшә идек һәм әти-әни шуңа зур басым ясыйлар иде. Беренче сыйныфта алар миңа мине гади мәктәпкә түгел, мәдрәсәгә җибәрделәр. Иң беренче теләкләре иде Илмир татар телен, татар әдәбиятын белергә тиеш дип, һәм мин 4 ел шунда укыдым. Ульяновскийда кичкенәдән күп төрле татар чараларында катнаша, телевидениедә барган татар тапшыруында фортепиано уйнап та төшә әле. Мин үзем дә музыканы бер хыял гына дип үземә уйлыйдым аны. Ләкин бер менә 10 яшемдә мин уйлый башладым, нишләп мин ул музыка дөньясын белән танышмыйм икән? Якын иттереп. Миңа әйткәннәр иде, менә шундый музыкаль мәктәп бар дип, мин әти янына килдем дә, әти, мине музыка бирергә кирәк. Берсен генә әйткәндә, музыка белән кызыксынуына әти-әнисе башта җитди карамый, вакытлыча мавыгу дип уйлый. 7 яшеннән алып Илмир Низамов үзен эзләгән, йөзүгә, дзюдога йөргән, биегән, рәсем ясаган, тик һәр шөгылен 1 ел йөргәч ташлый барган. Шулай да әти-әнисе аның музыка мәктәбенә керү каршы булмый. Мине музыка мәктәбенә бирделәр һәм беренче 1-2 ай миңа әлбәттә авыррак иде, чөнки миңа 11 яшь иде һәм мине 11 яшьлек балалар белән утырттылар. 4нче сыйныфка мин аңламыйдым, ноталар, аккордлар нәрсәндә. Берничә ай эчендә Илмир Низамов сыйныфташларын куып та җитә, узып та китә. Бер заман музыка яза башлый. Кеше әсәрләре уйнарга кызык иде, ләкин мин уйлыйдым, нишләп менә шулай гына без уйныйбыз? Мин бит үзем дә фантазиям бар. Мин үземчә шул ук әсәрне, шул ук образны үзем дә бирә алам. Һәм безнең анда шундый укытучы да бар иде. Ул минем белән менә 11 яшьтән үк инде Юлия Юрьевна Смирнова дигән бер хатын, бер укытучы, һәм ул минем белән композиция дәресләре белән шөгыльләнә башлады. Аны башка укытучылар
күрделәр, мине башка укытучы белән таныштырдылар. Музыка көллиятенә мине күрсәттеләр, менә бу егет белән, бу малай белән нәрсә эшләп була икән. Чөнки бу бит бик күп яза дип миңа. Шул вакыттан бирле туктаусыз яза. 14 яшендә яңа исемнәр дигән бик дәрәҗәле өлкә конкурсында гран-прига лаек була. Менә шул көннән композитор һөнәренә җитди карый башлаган. Аның турында газет-журналларга язалар, тапшыруларга чакырганнар. 18 яшендә Илмир Низамов кая укырга керергә дип уйлана башлый. Казан һәм Мәскәү консерваториясе арасында узак сайлана. Чагыштыра башлагач, Казан белән Мәскәүне нишләптер мин Казанны үз ием дип хис иттем. Нишләптер? Мин белмим нишләп. Мәйтәм, бу дөньяга мин татар булып килгән микән? Димәк, мин Казанга барырга тиеш. Әлбәттә, мин Казанга килмәсәм, мин татар мирасы белән ул хәтле таныш булмас идем, мин ул миллекне ул хәтле нечкә сизмәс идем. Әзме күпме ул барыбер булыр иде дип уйлыйм мин, ләкин бүгенге көндә беркемдә әйтә алмый нәрсә булыр иде. Монда килгәч мин ул дөньяга чумдым һәм әлбәттә мин уйлый башладым, менә минем иҗатым татар музыкасы белән нинди элемтәдә, ничек ул миллилек нәрсә ул. Казан Татарстан турында җырлары бихисап. Моңа өстәп Алтын Казан дигән мюзиклы да бар. Ул аны 10 еллар элек диплом эше буларак язган. Бу мюзиклда Казанга мәхәббәтен сурәтләгән ул. Башта Алтын Казан рок-опера буларак бара. Консерваторияны зур әсәр белән тәмамларга хыялланган композиторга либреттоны Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис тәкъдим иткән. Мин ул вакытта мюзиклны бер качан да язганым юк иде. Әлбәттә, мин мюзикларны күргәнем бар иде. Ләкин мин аны язалам микән? Язаламдыр. Һәм мин Алтын Казанга алындым, әле мюзикл белән бер ничек тә таныш булмагач. Композиторның универсаль булуы бүгенге көндә ул кешегә төрле юллар ача. Чөнки бер жанрда эшләп кенә яшәп булмый. Шуңа күрә мин үземә шундый максат куйдым. Мин үзем композитор һөнәре белән яшәргә тиеш дип. Кара Пулатны Илмир Низамов 3 ел дәвамында аңа кайта-кайта иҗат итә. Опера беренче тапкыр 2015 елда куела. Ул вакытта ук зур вакыйга буларак Тантана премиясендә ала ул. Алтын битлек театраль премиясенә кертелә. Ә инде 2022 елда Болгарда табигый декорацияләр янында куелуы сәнгатебезне яңа баскычка күтәрә. Аның музыкасында көй бар. Көй булмаган музыка түгел. Аның көй дә бар. Һәм ул сүзләрнең мәгънәсенә туры китереп музыка язала. Кемдер уйлыйдыр, Илмир Низамовка бөтен кеше әйе дип әйтә. Менә кая барса да Илмир Низамовка әйе, операны куябыз, мюзиклны ясыйбыз, җырны яздырабыз. Әлбәттә, мин ул яктан үземә озарлана алмыйм. Аллаһка шөкер. Ләкин шул вакытта мин беләм, күпме тапкыр миңа юк дип әйттеләр. Күпме тапкыр килеп чыкмады минем тәкләрем. Күпме тапкыр бик авыр барды ул эшләр. Аны кеше белми, аны кеше күрми. Ул сүзенә карата да, аның җырларын башкаручы җырчыларга да бик таләпчән. Бу аның үз иҗатына җитди каравыннан, бигрәк тә җыр туган вакытта һәр нечкәлеккә игътибар итә. Ул язылган гына һәм аның беренче язмасы барлыкка килә. Мин студияда сәгатьләп утырам, без һәр сүзен ничек җырларга, ничек аны җыярга, нинди инструментлар. Чөнки ул вакытта җыр туа. Иң беренче адымы җырның. Миңа бик мөһим, ничек ул яңгырашак, ничек аны халык беренче тапкыр ишетәчәк. Һәрбер әсәргә тембр эзлибез, холкын эзлибез. Шуңа күрә аның белән беренчедән эшләүе кызык, рәхәт һәм шулай ук җиңел түгел дип әйтер идем. Шуның белән дә ул кызыклы. Мин инде күп кенә композиторлар белән иҗат иткән кеше, ләкин Илмир кадәр уңайлы, җайлы иттереп минем беркем белән дә эшләгәнем юк. Менә аның белән ничектер көйне ишетүгә ул син ул көй белән яши башлыйсың. Син ул көйне үзеңнән җибәрә алмыйсың һәм инде ничектә шул көйгә тәңгәл булырлык, шундый югарылыкта булырлык сүзләр иҗат итәсе килә. Мин үз юлымны үзем
ясадым һәм ясыйм һәр көнне. Мин үземне искә төшерәм, мин кечкенә генә малай, Улян шәһәрендә туган, музыка дөньясына менә шулай тиз кереп китте. Аның янында бернинди музыкантлар да булмады, бернинди шундый бай кешеләр дә булмады беркайчан да мине тертер өчен. Мин ничектер үзем бөтен ишекләрне үзем тырыштым ачырга. Һәм мин ул яктан канәгать, чөнки аның карамастан менә барысында узып чыккач, менә минем музыкам бүген яңгырый. Илмир Низамовның уңышы үзе янында талантлы кешеләрне җыя алуда да. Әйтик, драматург, режиссер Илгиз Зәйниев белән алар шактый спектакльләрдә бергә эшлиләр. Илгиз мине пьеса белән таныштырды, һәм ул пьеса бит инде үзе менә шундый Шекспир формасында язылган. Аның менә шундый поэма булуы да, теле дә шундыйрак аның, ул татар теле булса да, аның иштәлеге татарча, менә формасы аның Шекспир сыман язылган ул. Мин Шекспирга музыка язсам, мин нинди музыка языр идем дип уйлап куйдым да, һәм Мәдинәгә менә шундый музыка яздым мин. Аның көйләре, аның уйлавы, ул әлбәттә Татарстанныкы түгел. Ул Авропа, барлык теге бүтән халык ара дәрәҗәдә язылган, минемчә. Һәм шуның өчен мин аның бик хөрмәт итәм. 2011 елда Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаганнан бирле анда дәресләр дә бирә ул. 2019 елдан композиция кафедрасы мөдире. Минем шундый гел процесс бара. Мин бер эшне алып барырга миңа ул әс. Мин менә параллель рәвештә эшләргә яратам. Менә мин бер әсәрне язам икән, шул вакытта мин ниндидер концертка әзерләнәм. Шул вакытта монда безнең студентлар белән ниндидер чара булырга мөмкин. Мин бер эшне генә эшләсәм, мин арыйм. Ул һәр вакыт эштә, тынгысыз шәхес. Әлеге вакытта орган белән оркестр өчен зур әсәр яза. Быел аның премьерасы булырга тиеш. Әлбәттә, минем максатым, минем музыкам бөтен дөньяда ишетелсен, танылсын, һәм аның тамашачысы бик киң булсын, бик зур булсын. Берәр кеше кич белән үзе теләп минем музыкамны тыңласа, һәм ул аңа ярдәм итсә ничектер. Бәлки ул минем исемне дә белмәскә мөмкин. Мин барыбер үземнең кирәклегемне сизәм шул вакытта, һәм димәк мин бәхетле кеше. Димәк мин юкка гына килмәгән бу дөньяга. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чуашстанның Татар Сыгыты авыл мәктәбенә 100 ел. Татар Сыгыты урта мәктәбендә быелгысы елны 171 бала укытыла. 30 укытучыбыз бар. Шуларның икесе түгәрәк эшләрендә алып бара, районыбыз белән берлектә. Оренбург Татар дәүләт драма театры артисты Марсель Рахматуллинның иҗат кичәсе. Siz meni shpagingizga ilgis o'tirsangiz, men shunga bek qanaqa bo'lashaqman. Чуашстан Республикасының Батыр районында урнашкан Татар Сыгыты авылына 17-нче гасыр башында нигез салына. Салада төрле милләт вәкилләре яшәсә дә, ул чын татар авылы булып санала. Монда 1300-гә якын кеше гомер итә. Авыл хуҗалыгы кооперативы, 15 фермер хуҗалыгы, мәдәният йорты, фельдшер пункты, 3 мәчет эшли. Шулай ук 100 еллык тарихы булган урта мәктәп тә бар. Бүген без сезне нәкъ менә шушы белем йортының эшчәнлеге белән таныштырабыз. Сүз Зөһрә Фатыйховага. Татар Сыгыты авылындагы мәктәпнең тарихы 1882 елдан ук башлана. 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында ул мәдрәсә була. Инде 1910 елда аны башлангыч белем бирү мәктәбе итеп үзгәртәләр. 1932 елда мәктәп өчен махсус бина төзиләр һәм аны 7 еллык итәләр. Инде 1979 елда ул урта мәктәп дип атала башлый. 1981 елда мәктәпкә директор итеп Хайдар Идиатулла улын куялар һәм ул искергән мәктәп бинасын яңартып төзү өчен йөри башлый. Аның тырышлыгы белән 2013 елда Татар Сыгыты авылы балалары яңа мәктәп бинасына керәләр. Татар Сыгыты урта мәктәбендә быелгысы елны 171 бала укытыла. 30 укытучыбыз бар. Шуларның икесе түгәрәк эшләрендә алып бара, районыбыз белән берлектә. Мәктәбебезнең
Балалар бакчасы да үзебез белән урнашкан. Һәр елны, һәр класста татар теле, татар әдәбият дәресләре бар. Башка предметлар рус телендә. Күбесенчә урыс телендә, әгәр дә класс сыйныфта инде татар балалары гына булган очракта, татар теле белән кушыла, әлбәттә. Түгәрәкләр, дәрестән тыш кружоклар барса татар телендә үткәргә тырышабыз. Музыка, спорт кораллары буенча, дини дәресләр буенча һәм инде көндәлек дәресләр. Түгәрәкләр турында сүз чыккач, алар белән танышып чыгарга булдык. Башта балаларда мантыкны үстерүче шашка шахмат түгәрәгенә кирип чыктык. Без үзебез шахмат уйныйбыз 3нче сыйныфтан бирле. Мин сыйныфташларым белән шахмат кружогында уйныйбыз. Менә хәзер 11нче сыйныфка җиттек. Хәзер яшь буынны өйрәтәбез. Зур ярышларга бардык, Батырга, Канашка, Чыбаксарда җиңүләр оттык. Егетләргә шахмат, спорт һәм башка төр түгәрәкләр кызык булса, кызлар тегәргә, шигыргә һәм аш пешерергә хирыс. Һәрбер шөгыль өчен махсус җиһазландырылган һәм эш өчен баш шартлар тудырылган киң бүлмәләр дә каралган. Кызлар тегү белән генә түгел, бик күп сабырлык таләп итә торган чигү эше белән дә мавыга икән. Чигү дигәндә без үзебезнең вышивка буенча без иң беренче дәрестә өйрәнәбез, нинди чигүләр бар, ничек аны кулланып була, аны кая нинди материал белән кулланып була. Сөлгеләр ясыйбыз инде без. Аннан соң әсәсеннәр күбесенчә сумкалар ясыйлар үзләренә. Мәктәп белән таныштырыбызны дәвам итәбез һәм аш бүлмәсенә кирәбез. Монда Гөлфрус ханым җитәкчелегендә менә шундый тәмле кичкенә генә гөбәдияләр пешерәсез, әйме? Сәнмесез, Өлешле, ягъни вак гөбәдияне дә монда үҗирлекләренә хас булган рецепт белән пешерәләр икән. Аның аерым бер тәртибе бар. Мәсәлән, гөбәдиягә салынучы корт аска түгел, өскә салына. Кортны аска куйганда камыр юешләнә. Әлеге рецепт буенча вак гөбәдияне сезгә дә пешереп карарга киңәш итәм. Кызлар кул эшләре ашу усталыгын гына түгел, әхлакый, дини белемне дә алалар. Моңалардан бу мәктәптә күп еллар буе физика фәнен укыткан, хәзер инде абыстай булган Рафия апа укыта. Төрле яшьтәге малайларга, ир-егетләргә дә дини гыйлемне бирү каралган. Әгәр дә без үзебезне мөселман дип саныйбыз икән, без үзебезнең мөселманлыгыбызны исбатлап, шушы тормышта мөселманга муафик рәвештә яшәү өчен нәрсә кирәк балалар? Дини гыйлем кирәк. Дини гыйлемнән башка без тундыра алмыйбыз. Гыйлем алудан тыш балалар рухи азык алыр өчен һәр төрле сәнгать белән дә шөгыльләнә. Мәсәлән, мәктәпнең горурлыгы булган театрга тамашачы булып кына түгел, актер булып спектакльләрдә уйнар өчен дә йөри. Мин киттем алайса. Ки, эшләргә беләсеңме инде? Өйрәтмә. Синең ничек дидең әле? Менә әйтегез әле, тамашачылар сезгә кул чапканда сезгә рәхәт? Нинди хисләр кичерәсез? Шатлык. Әтиәниләрегез театрга йөрүегезгә ничек карый? Яхшы. Менә шулай, тулы тормышта рәхәтләнеп, саф татар телендә аралашып яши бу сабыйлар. Татарстанның читтә яшәп тә милли мөхитне саклап, татар булулары белән горурланып яшәүче милләттәшләребезгә сокланырга гына кала. Алга таба да очрашулар насыйп булсын. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Татарсыгыт авылы, Чуашстан. Дәвам итәбез. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры артисты, Дамир Сыражиев премиясе лауреаты Марсель Рахматуллинның иҗат кичәсе узды. 35 яшенең 15-ен яшь актер сәхнәдә. Тантана Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган Капка спектакль белән башланды. Артист гаиләсендә тагын аның белән бер сәхнәдә кемнер уйнавын Фирүзә Әбсәләмова белеште. Марсель Рахматуллин үз тормышында кем генә булмый. Мәрхәмәтле, олы йөрәкле, кешелекле ир-егет, мәкерле көнчел герой, Гүзәлем әсәлендә Байтимер, Төштә Камил, Окалфак спектаклендә Шахтимер, Банкротта Мөхәммәтҗан, Капкада Касыйм. Аның һөнәри үсеше 2007 елда Оренбургның Леопольд һәм Мстислав Ростроповичлар исемендәге сәнгать институты студенты буларак Оренбург татар драма театры сәхнәсендә исбатлана. 15 ел дәвамында 50-гә якын образлар тудырды. Ул тирән психологик, трагик, комедия образларында да бер тигез ышандыргыч уйный. Безнең икенче үй бу театр монда инде минем Хәләл Җефетем Зинфирам да театрда хезмәт итә, спектакльләрдә дә катнаша, рольләр уйный. Менә бүген дә аның чираты менә уйнарга
Хәния ролен. Шулай ук минем ике улларым да менә театрның төрле концертларында катнашалар. Зур улым спектакльдә дә Самат ролен башкара. Беренче тапкыр мин аны сәхнәдә күргәч, аның спектакльләренә мин шунда гашыйк булдым уже беренче тапкыр. Бик ошады миңа, ничектер шунда, наверное, туды да инде ул безнең мәхәббәт. Марсель беренче тапкыр сәхнәгә мәктәп яшендә чыга. Ул тумышы белән өлкәнең Ташлы районы Бәшир авылыннан. Соңгы вакытта әзрәк үсә башлагач инде актер буласы килде. Ничек сизләдер янарда актерлык? Балачактан. Балачактан аның школда да бөтен yerdə менә роль бирәләр. Дед Мороз всю жизнь ул уйнады. Дед Мороз Матур сөйли дип бергә эшләгән менә бөтен иптәшләре бик матур уйныйлар, молодцы, поддержка бөтен җирдән. Үзен тота белә, сөйли белә. Бик молодец. Бик горурланам мин дә аның белән. Ул үз тамашачылары, коллегалары күңеленә ачкыч тапкан. Бик әйбәт, бик эмоциональный артист, зур рольләре бар аның. Миңа бик ошый аның уйнавы. Бик ышанычлы кеше, бик эшчән, талантлы. Мин аның белән бергә, миңа аның белән сәхнәдә эшләргә ул зур бәхет. Марсельгә ак юллар, бәхетләр, иҗади уңышлар. Марсельне без күптәннән беләбез. Менә 15 ел дәвамында ул безнең китапханәгә йөри һәм без үткәргән чараларда актив катнаша. Без аның белән безнең дуслык ныклы, сынаулы, күп еллар дәвамында без бергә эләшеп эшлибез һәм Марсельгә рәхмәт әйтәсе килә бүген. Ул бик җаваплы кеше, алган эшен җиренә җиткереп эшли һәм яхшы артист, талантлы артист бүген ул. Мин дә китәм инде шул якларга. Көймәләрдә ялгыз күлләрдә. Армас микән кулым, калмас микән кулым. Ишәкләрне ялгыз ишәндә. Юбилярны артистлар, шәһәр хакимиятенең мәдәният һәм сәнгать буенча идарә җитәкчелеге, өлкәнең татар оешма җитәкчеләре тәбрикләп, иҗатында уңышлар теләде. Иҗади кичәләр артистлар өчен генә түгел, ә кечкенә тамашачыларны тәрбияләүдә дә мөһим дип саный юбиляр. Минем өчен ни өчен кирәк? Ул менә киләчәктә дә нәрсә өстеннән эшләргә кирәк икән уйларга ул ризык була минем хәзерге менә бүгенге кичә. Телебезне саклап, гырык-гадәтләребезне саклап, балаларга өйрәтеп, күрсәтеп калдырсак, ул безнең зур бурычыбыз була, зур эшебез була дип саныйм инде мин. Марсель Рахматуллинның әйтүенчә, озакламы бу зур сәхнәдә кечкенә артистларны да күрергә мөмкин булачак. Оренбург татар театры каршындагы Сәяр иҗади студиясына балалар кабул ителә. Укытучылары татар театры артистлары. Проект Татарстан Республикасының гранты ярдәме белән эшләнә. Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшлибез. Үзегезнең хәбәрләрегезне һәм яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.